Программа чыгарылышын алга таба дәвам итеп җырлы бүләк тапшыруын карарга чакырабыз. Һәм зәңгәр экраннар каршына якынрак без Тимершык авылында яшәүче Аскадилова Фәйрүзә апа Хәйрулла кызын чакырып калабыз. Исәнмесез, Саба дулкыннары телерадио компаниясе хезмәткәрләре дип башлана безнең котлау хатыбыз. Сезгә иң изге теләкләр белән Тимершык авылыннан хат язалар. 15 ноябрь көнне безнең өчен кадерле булган әниебез, әбиебез Аскадилова Фәйрүзә Хәйрулла кызына 90 яшь тулды. Кадерлебез, сине ихлас күңелдән олы юбилеең белән котлыйбыз. Кадерле әниебез, әбиебез, син безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәү өлгебез. Син туганга 90 ел гомер үтеп тә киткән. Шушы көннән соң күпме юллар үттең, күпме сулар кичтең. Тормыш юлыңда күпме сынаулар кичәргә туры килде. Әтисез үсүләр, ачлык, ялангачлык, 4 баланы җир куенына салулар. Булар берсе дә эссез узмады. Чәчләреңә шал кунды, маңгаеңда җыерчыклар хасил булды. Шулай да син тормыш авырлыкларына бирешмичә, алга атларга, тормыш йөген тартырга, үзеңдә көч таптың, авырлыкларга бирешмәдең. Кадерлебез, сине чын күңелдән олы юбилеең белән тәбрик итәбез. Син безнең өчен ак әби. Алдагы үтеләсе тормыш юлың кайгы хәсрәтсез үтсен. Сәламәт бул, матур гомер ит. Балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп, һәр вакыт шулай изге, сабыр, шат күңелле булып, рәхмәтләргә һәм рәхәтләргә төренеп яшә. Кадерле әниебез, сиңа күңел тынычлыгы, яхшы күтәренке кәеф юлдаш булсын. Һәр вакытта да шулай шат, көләч йөзле, изге күңелле, ихтирамлы, игътибарлы булып, балаларыңның, якыннарыңның изгелеген күреп, мол тормышта яшәүне Ходай насыйп итсен. Без сине яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсен. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора. Зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек озын гомер ясын. Гөл көләч һәм матур бул хәзергәчә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп озак яшә. Иң изге теләкләр белән кызың Дамира, киленнәрең Рәмзия Ләйсән, оныкларың Данил, Гүзәл, Энҗе, Алсу, Гөлнара, Гөлнас, Айрат, бу теләкләргә кода-кодагыйларың, онышыкларың да кушылып төгәлләнә әлеге котлау хаты. Тимершык авылында яшәүче Аскадилова Фәйрүзә Хәйрулла кызым. Фәйрүзә апа, 90 яшьлек гомер бәйрәмегез, юбилеегыз, туган көнегез мөбарәк булсын. Чын күңелдән сезне шушы зур бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Алдагы көннәрдә сезгә якыннарыгызның иң кадерле кешесе булып, сау-сәламәт булып, якты, матур тормышта, мул тормышта яшәргә язсын. Şeşeler bilen ağarındı dime Uylaman ikey Katılıp durunda Olunda uzgen Şeşekler sıman Şıyılıdığın ikey Senin yanına Şamasa Uttı gümürlerdi Aygırmalı Üzgəli Gürləb yaşısın İşik şırları Bizge şarladı Üsterdin bizini Senin nazladı Taralı
Yollarga bizi barımızda rahmetli sima Fardaymeli Engey fardaymeli Sine bitirezini Yürek şalasa Uttız ömürlerdi Baygırmalı Kız gelir Gürlep yaşaysın Dünyada var biten geyle Saklarga giren bizge alarını Partaymasınlar bengige alar Engeyler bizini Durmuşunu yemin Partaymalı, engey partaymalı Seni bitirezini, yürek şalasa Uttız ömürlerini aydırmalı Biz gelir, gürlep yaşaysın Partaymalı, erke Partaymalı, ekeyler Jırlı Bülek topşuruğuna kelip erişken kutlu xatı bugünge mine şu iden. Hürmetli televizor qarawçılar, eger beğende siz de özünüzün yakınlarınızdan motor tilekleriniz oşa, Sabah Uknarı televizyonisi oşa təbriklisiz bileyken, rahim etip xatlarınızna yollağız. Biz onlarını yakınlarınızga жеткирербез. Hem inde eyde güzeli sizni hem yakınlarınızını birgelep təbrikleyip. Bugünge bizning indi topşurularımız ahırına yakınlaşıp kelem. Biz sizning bilan sabırlaşabız. Kişilerigiz hem alda kütülgen yollar bikta uňuşly, foydалы hem koňully bolsun.